Сәлем дуслар, барыңызға да. Менің көк ситуацияда бір кезде болған жоқтыр. Заправка кірдім, Ирбиска трассада. И представляете, машина бикләнді. Ашқыш машинада қалды. Бірінші ташып болмаймын. Уже бір сағат отырам, нәрсе эшләргә белмим. Дуслар. Не дикенсің бүгін? Шақ полиция алып кетмәді. Маскасыз йөргәнгә. Заправкада маскасыз китеп барадыр, телефон чырып уже шақ. Ярый маска булган. Монда оста мондай булган маска. Моны айтып йөрергә кирәк. Менә моны йөрергә кирәк. Шәмсез. Да, дуслар. Зур рәхмәт, машинага кіріп отырдық. Инде рәхмәт яхшы кешеләргә. Уже ашарга алып килим дигәннәр дә бар иде.